Достар, тәмле крашның шираттагы чыгарылышында бездә кунакта уникаль, талантлы, бәһәр яклап килгән булган шәхесләр Илфак Шигапов һәм Раил Садриев кыздырачак. Демәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Тим ТВ каналында тәмле краш тапшыру карагыз. Мин һәм Илфак Шигапов искиткеч саатлар һәм күркәй тәҗрибәләр. Вах! Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.